Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Сеңген әйткәндә, менә күп еллар республикада инде җитәкче булып эшләп, тиешле дәрәҗәдә бәлкем игътибарда ителмәгәндер дип саныйм. Һәр вакыты да җитми, әйткәндә акчасы да җитми. Әгәр дә чыннан да инде аны хәл итәрдәй дәрәҗәдәге эштә эшләгән инде беренче җитәкчеме, икенче җитәкчеме шул дәрәҗәдә эшне аңлап башлап җибәрмәсәң, ул башлап җырып чыгара торган хәл түгел. Мин моңа инде әйтергә кирәк, шушы елларда инандым. Берсен әйткәндә, президентлык эшеннән китәргә үз-үземә инде шундый карар кабул иткәннән соң рәхмәт итәсем килә Владимир Владимирович Путинга. Аннан инде безнең мин киткәннән соң сайлап куйган президентыбыз Рөстәм Миңнехановичка теләктәшлек табып, бу гомер буе күңелгә тынычлык бирми торган, дөресен әйткәндә, хыялны тормышка ашыру. Мин эштән киткәнемне дөресен әйткәндә, ничектер сизми дә калдым дип әйтер идем. Сизми дә калдым шундый төшенчәдә, ничектер шул чаклы кирип кителде бу эшкә. Яңа эш. Кеше һәр вакыт ничектә озак еллар эшләгәннән соң бер яңа өлкәдә, яңа тармакта эшли башласаң, дөрес әйтергә инде тәҗрибәдә күп тупланган инде. Шушы күп еллар эшләп, күпне күреп, дәрәҗәле эшләрдә, гомумән халык белән эшләүдә дә менә фән белән шөгыльләнү, үзебезнең тарих белән шөгыльләнү, шушының насыйп булуына мин шатланып бетә алмыйм. Шатланып бетә алмыйм. Дөресен әйткәндә, шул чаклы бирелеп эшлибез. Бик яхшы командабыз барлыкка килде. Барысына да мин рәхмәтлемен. Безнең җирлектә ислам дине булган дәүләтләр ирекле рәвештә кабул ителгән. Аның иң мөһим мәсьәлә, чөнки Дербентта ул теге элегрәк кабул ителгән булган безгә караганда. Ну, анда яулап алу мәҗбүр гарәпләр тарафыннан мәҗбүри эштә кабул ителгән булган. Шуңа күрә ул бик каршылыклар аша күп кытырыклы юллар узган. Но бездә инде улар дәүләте билгеле дәүләткә әйләнгәннән соң ирекле рәвештә ислам дине кабул ителгән. Бит аны шунысын да әйтергә кирәк. Ислам дине башка диннәр арасында яшь дин дип әйтер идем. Иң соңгы күпме дөресен әйткәндә миллионлап, ничә миллионлар халыкларның аңына сеңдерелгән, алар аны кабул итеп алганнар. Аның ни белән яшиләр, укулар кагыйдәләре буенча. Монда ни өчен бик әһәмиятле дип мин саныйм. Безнең тарихыбызда нинди генә авыр чорлар булмады, теге миссионер хәрәкәтләр булып, аны мола инде динебездән аерырга тырышулар. Әле соңрак инде 17-18 гасырларда шундый омтылышлар булуы. Патша заманнарында җиңел булмады. Шуңа күрә менә 18 гасыр башларында, 18 гасырның урталарында бигрәк тә безнең үзебездә инде галимнәрнең барлыкка килүе. Мин әйтер идем, безнең халыкның белемле булуы, дөрес әйтергә кирәк, безнең Казанда инде университетында барлыкка килү вакытында ул бик зур этәргеч бирә. Бик зур этәргеч бирә ислам динен белә торган дәрәҗәле галимнәрнең барлыкка килүе. Аларның без барысында беләбез инде. Безнең Рәшул Мөхәммәдия мәдрәсәләрен, башка мәдрәсәләрне, шул ук Оренбургта яңадан Уфада барлыкка килгән мәдрәсәләрне, галимнәрнең барлыкка килүе. Дөресен әйткәндә, Татарстан җирлегендә барлыкка килгән ислам дине галимнәре
алар бөтен дөньяга таныш булып китәләр. Чөнки бит әле соңрак инде Казанда оештырыла ислам Коръәнне бастыру. Ул бит дөресен әйткәндә масса күләмдә инде зур күләмдә Коръәнне чыгара башлау Петербургта башланган эш була ул. Тиз вакыттан ул Казанга тапшырыла, Казан аның белән шөгыльләнә башлый. Һәм безнең шул инде ислам динен белә торган галимнәребезнең эшләве шундый дөресен әйтим инде мәдрәсә дәрәҗәсендә булган уку йортларыбыз алар зур этәргеч бирәләр. Аннан аралашу башка мәдрәсәләр белән, башка урыннар белән. Шуңа күрә аның нигезе бар. Аның нигезе бар. Бездә көчләп күп эшне эшләп булмый, ышандырып эшләү була. Болгарның бит үзендә дә заманында гыйлем йорты ачылган булган. Болгарның тарихында бар. Гыйлем йорты ачылган булган. Гомумән әйтергә кирәк бит инде безнең Мөхәммәд пәйгамбәребезнең әйткәне бар, исламда белемгә омтылышның әһәмияте турында. Ул аңа бик зур әһәмият бирә. Шуңа күрә бу яктан дөресен әйткәндә рухланып, аяк терәп шөгыльләнергә кирәкле икәнлеге аның билгеле. Җиңел эш түгел. Аны бит әле халыкны шандырга кирәк. Шушы гыйлемлегеңә, шушы омтылышларга ничек аңлатырга, Коръән сүрәләрен, башка төшенчәләрне, аларның истәлекләрен ничек җиткерергә. Гыйлем йортлары шул вакытта ук ачылган булган, омтылыш булган аңа. Мин шуны әйтәсем килә. Менә хәзерге вакытны алсаң, мин әйтер идем, әгәр дә әйтсәм мин аяныч хәл диеп, чын барлыктан бик ерак китеп әйтмим бу төшенчәне, бу бәһәне. Чөнки бүгенге көндә Рәсәйдә исламны өйрәнү буенча система юк, белем системасы. Омтылыш бар. Ничектер һәрбер урын инде, һәрбер дини нәзариятны үзе аңлаганча, үзенең шартларыннан чыгып, буңа тырышалар. Шул ук вакытта башлангыч белемнән алып, иң югары белемгә кадәр академик белемгә чаклы система юк. Ул православиедә күпмедер дәрәҗәдә сакланган ул. Мин әйтәсем килми, аларның да урлыклары күп булды. Аларда ул сакланган. Ул система бүгенгә бар. Бүгенге көндә дөресен әйткәндә мәдрәсә дәрәҗәсеннән башлап, менә инде үзебездә бар Казанда безнең Рәсәй Ислам институты, ул бөтен җирдә андыйлар юк. Аннан да зуррак белем бирә торган, белем алырга мөмкинлеге булган академия дәрәҗәсендәге уку йортларыбыз юк. Ул кирәк, ансыз булмый. Ярый әле менә берничә еллык моннан элек Владимир Владимирович Путин Уфада булган киңәшмәдә шушы мәсьәләләрне милләт-ара, аннан дини-ара мөнәсәбәтләрне Рәсәйдә шушы мәсьәләләрне караганда инде сораулар бирелгәч, әйткән бездә Россиядә ислам академиясе булдырырга кирәк дип әйткән иде. Шуннан соң без инде киңәшләшеп монда үзебездә республикада әйтергә кирәк, шундай аңлашуга туры килдек. Ул булырга тиеш Татарстанда. Башка ердә булдырырга омтылышчылар да булды. Моның әһәмияте нәрсәдә бит? Ул дин мәсьәләсе бит. Аңа бит ышаныч, син күңелеңдә моңа ышаныч бирелгәнлек булырга тиеш. Әгәр дә шушында беренче мәртәбә ислам дине кабул ителгән урында, хәзерге Татарстан җирлегендә, Рәсәй җирлегендә моны без оештырмасак, дөресен әйткәндә, ул тарихи яктан алганда да аңлау өчен дә бу иң кулай гамәл дип саныйм мин. Без аңлыйбыз, аның җиңел булмаячагын. Дөресен әйткәндә, аны кайда оештырсаң да җиңел булмый. Төрле фикерләр булды. Без аларны ортага алып сөйләштек. Без аны аңлыйбыз. Шуңа да карамастан, хәрәкәттә бәрәкәт ди, без башладык. Әле үтәсе юлыбыз бик катлаулы дип әйтер идем. Кайда гына башласак та катлаулы.
Чөнки бу теге әйтәләр бит пионерлар дип. Без бу мәсьәләдә инде ислам диненең яшь дин булса да инде ничә гасыр халык аңында икәнен без беләбез. Менә безнең шартлардан барлыкка китерү шушы системаны ул безнең бурычыбыз һәм ул булырга тиеш. Андый сорау дөресен әйткәндә башка да килмәскә тиеш. Ислам дине монда кабул ителгән икән, халык белән хуплап, тарихта. Тарихи чынбарлык икән, шушында булырга тиеш аның академиясе. Академия шунда булырга тиеш. Бөтен Россия мөселманнарын иң югары белем алырлык дәрәҗәдәге академия шушында булырга тиеш. Шуңа күрә дә менә инде мин әйтер идем, без үзебезнең чынбарлыктан чыгып, бөтен бу мирасны торгызу проектларын инде татар халкы мәнфәгатьләрен, башка яши торган халыклар мәнфәгатьләрен, аларның инде нинди дингә кабул иткәннәрен исәпкә алып эш итәбез. Халык бит дөресен әйтергә кирәк, хуплый безнең эш итергән эшләребезне. Шул ук Болгарны эшләгәндә Зия шәһәрендә торгызабыз. Аның тарихи катлаулы, безнең халкыбыз өчен дә катлаулы тарих, без аны аңлап эшлибез. Башкача ничек эшләргә кирәк? Монда бит башка милләтләр, христианнар яши икән, алар бит аларның нинди гаебе бар? Безнең ниебездә, җирлегебездә килеп чыкканнар ничә гасыр, күпме уртак семьялар бар. Алар шулай ук эшлиләр, шулай ук налоглар түлиләр. Ул инде дөресен әйткәндә теге буны даже дөресен әйткәндә бәхәс эшенә торган әйбер түгел. Һәрберсенә дә шарт тудырга кирәк. Менә шул һәрберебез өчен дә шарт рухи байлыгыбызны ныгытыр өчен күңел тынычлыгы булырлык иттереп шартлар тудырга тиешбез. Яшәр өчен матур иттереп. Бәхетле булыр өчен дип әйтер идем. Бу сүздән дә куркырга кирәкми. Ул бәхет дигән әйбер, мин һәр вакыт әйтәм, күңелеңнең тынычлыгы. Күп мәсьәләләрнең күңелең белән аңлыйсың икән, ниндидер хәл ителми торганнарны күрәсең икән, аларның шишу юлларын, бәхет шул инде ул. Шуңа күрә ислам Рөстәм Нургаевич андый указга имза куйды 15 елның 4 ноябрендә. Менә инде Казан иконасының Мәрьям ананың иконасын ширкәвен барлыкка китерү. Аны бит барбер дөресен әйткәндә 30 еллар. Безнең гасыр 1930 еллар башында җимерелгән, шартлаткан. Дөресен әйткәндә кем генә эшләмәсен моны шундый эш бит инде аны торгызырга шул ук вакытта без шул ук бер указ белән сез аны беләсез инде без нинди генә андый мәсьәләләрдә, тарихи мәсьәләләрдә нинди генә карарлар кабул итмибез икән, бездә яши торган халыкларның мәнфәгатьләреннән чыгып, аларны канәгатьләндерерлек иттереп, күңелләренә хуш килерлек иттереп эшлисебез килә андый проектларны. Аларның чыгымнары да бар бит. Төрле яклары бар. Шуңа күрә менә күз алдына китерегез, узган елның майында без инде 20 числоларында майның аны эшли башлаган идек. Капсула салып инде киләчәк буыннар өчен хатлар салып. Менә инде быел җыен Алла бирсә 20 майда булачак. Нигездә без инде менә җыенга килгәч барыгыз да күрерсез, карарсыз. Нигездә без Ислам академиясенең төзү эшләрен битереп киләбез. Алла бирсә 1 сентябрьдә быел укыту эшләрен башлап җибәрергә, әкренләп җага салырга кирәк дип саныйм. Зур шәһәрдә булса, Казанда булса, бәлкем кайбер мәсьәләләрдә җиңелрәк тә булыр иде аны җитү. Шул ук вакытта моның тарихы бар. Аның тарихы, аның асылы бар. Мин аны башкача күз алдына китерә алмыйм. Шуңа күрә ул анда булырга тиеш. Бит шул ягы бар әле. Менә безнең уйлавыбыз буенча без дөрес фикергә килдек вакытында. Моны оештыручылар, инде менә бу үзәк Уфадагы дин нәзарияте муфти Талгат хәзрәт җитәкчелек торган, аннан үзебезнең менә Татарстан дини нәзарияте, аннан булай Россия үзәк дини нәзарияте. Булар өчесе бу академияне оештыручылар булып саналалар.
ничек дип әйтим, теге хукукый яктан алар оештыралар. Чөнки шушылар Кавказдан башка бөтен калган инде мәчетләр, ниләр барсы да аларга караган бит. Ул шулай килеп чыга, шулар аша, булар оештыручы булгачтан академияне алар академиясе. Алар оештырган академия булып тора. Безнең фонтаны эшләй итте. Без аны төзеп бирәбез, Алла бирсә, төзеп бетерәбез. Алар аны файдаланырга тиеш. Алар хәл итәчәк киләчәктә. Ничек укыт системасын оештырган, нинди дәрәҗәдә бөтен дөньядагы булган тәҗрибәләр хәзер вакытта анда иш бара, чөнки менә Рөстәм Нургалич бит инде үзенең киңәшчесе итеп бу мәсьәләләр буенча алды Камил Шамиловичны. Камил Шамилович ул инде гыйльми семьяда үскән бала дип әйтер идем инде. Ул яктан аның әтисе бит инде мулла булып эшләде. Яшәде дип әйтер идем. Ул бит балага сигеп кала. Аны барбыз да без беләбез. Дичектер динне аңласак та, аңламасак та, нинди үзебезнең иштәлегебез, ул мәсьәләгә карашыбыз, ул барбер тәрбия семьядан килә инде. Бигрәк тә инде безнең шартларда әйтеп киткәнемчә атеистик тормыш корырга маташкан вакытлар ул бит безнең шар, безнең үскәнчеләргә туры килде. Эш бара, бик күп эш эшләнде, рәхмәт бөтен инде хәйриячеләргә, үзебезнең инде ватандашларга гомумән Рәсәй буенча күп мәшмәкәрләр, күп ярдәм иттеләр. Мәңгелек китап, тарихи китап бит инде булдырдык. Кемгәдер 100 сум акча, кемгәдер миллион, шуңа ук тәңгәл акча дип әйтим инде. Һәрберсен исәпкә алып, мәңгелек китапка язып барабыз. Кешеләр белә аны, хәйриячеләр барса да күңелгә хуш килә торган иттереп эшлибез. Мин менә шулай дип әйтер идем. Бу күңелгә ята торган эш. Баштагы вакытта әле менә шушы эш иң әһәмиятле дип ничектер ул күз алдына килмәде. Бәлкем аны шундый дәрәҗәдә менә сез әйткәнчә кискенрәк иттереп, зурлап, әһәмиятен аңлап куючы да булмагандыр. Минем гаепләп әйтәсем килми, шул формада безгә килеп җитмәде ул. Шул ук вакыттаның ул бит күптән түгел булган хәл дип әйтер идем инде. Ул әле менә әйтәбез 1970 елларда теге Казан Кремлен өйрәнә башладык бит инде 1000 еллыкны инде ныклап өйрәнә башлагач, шул вакытта күп кенә казыну эшләре башлагачтан Сөембек Абанарас тирәсендә без инде шул мавзолей, шул корылмаларны табып, шуннан күтәрелгән мәсьәлә инде. Сүз дә юк, безнең инде теге данлыклы дип әйтер идем, без бик күп рәхмәтле булырга тиеш Альфред Халиковка инде, әле менә Фаяз Хузинга хәзер Аллага шөкер исән эшләп, күп шундый галимнәргә бу эш белән алар күптән шөгыльләнәләр. Инде Альфред Халиков безнең арада бүгенгә юк инде. Без мәңгелек рәхмәтле аңа, аның шәкертләренә. Алар бик күп эшләделәр, мирас калдырдылар. Шуннан да вакыты җитте аның. Вакыты җитте, аның вакыты инде мәйет бар икән, мәйет күмелергә тиеш иде инде. Төрле шәрәк фикерләр дә булды. Может быть, матур иттереп мавзолей барлыкка китерә кирәк, или эшләп куяргамы. Инде дин әһелләре бигрәк тә инде алар әйтәләр, җиргә иңдерергә кирәк дип. Дөресен әйткәндә, мин үземнең ниемдә, күңелемдә, мин аны әле гарәп илләрдә дә күреп кайткан идем. Шул вакытта ул мавзолейның теге Ленинне куйган кебек түгел, мавзолей корылмасы бар, анда каберлеге бар. Каберлеге бар. Менә инде бу раскопкаларны караганнан соң, анда шулай матурын әйттереп, җайлап, җиргә иңдереп инде ишлеп төшмәсен өчен, анда кирәк икән теге табигый ташлардан дигән лахатын ясап, корып, шулай иттереп эшләсәләр дә, минемчә әйбәт булды дип саныйм мин. Анда инде теге ачып, яңадан күрсәтеп, андый мөмкинлек анда юк. Дөрес әйткәндә, менә инде хәзер әле элегрәк күмелгән шәхесләребезнең ниләрен күрсәтәбез бит өстән инде. Ул бит истәлек дигән сүз. Инде мөмкинлек булып портретлары да инде барлыкка китерелгән теге хәзерге суллар белән. Аллага шөкер, матур гына эшләнгән. Шуңа күрә Махмуд ханның да инде Мөхәммәд ханның, оныгы да Әмин ханның матур иттереп, аннан белән тагы менә
2 хатын кыз не ну когда тип хәзер әйтә алмыйсың. Яшьләре бар. Аның бит әле шул ягы да бар. Тегенде дин әһелләренең тәкъдимен үзәктә тотып эшләргә кирәк дип мин аны саныйм. Шулай булырга тиеш тә ул. Монда бит әле моны тагын бер яхшы ягы бар дип әйтим мин. Уйлап карасаң. Без моны уйладык эшләргә менә шушы быелгы чираттагы инде Болгар җыенына җыелганда бөтен Россия буенча мөселманнар аларның руханилары җыела, муфти хәзрәтләр җыелалар. Шуларның катнашы белән дөресен әйткәндә соңгы үзебезнең ниебезне ризалыгыбызны биреп тип рәхмәтләребезне әйтеп җирләргә тиеш дип саныйм мин. Бу яхшы гамәл бу. Яхшы гамәл бу. Аннан киләчәк өчен дә ул үзе бер кагыйдәгә кирип китә инде ул. Бер кагыйдәгә кирип китә ул. Мин рәхмәтлемен моны шундай уй фикергә килгән бөтен үзебезнең хезмәттәшләребезгә, президентыбызга. Дөрес әйткәндә, монда безнең ни юк. Ни дә булса теге кирәкме, юкмы булай эшләргә түгел. Кайбер детальләре буенча мән чигрәк иттереп. Ул инде бездә тыйнаграк булса, бездә тыйнаграк эшләнсә дип күңелгә күбрәк тә киләчәк. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.